Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 16 июль шәршәмбе көне Анкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия Сүриянең көньягындагы Израиль һөҗүмнәрен гаепләде, утны шундук туктатырга чакырды. Төркия Тышкы эшләр министрлыгыннан ясалган белдерүдә булай диелә: Сүрия хөкүмәте илдә иминлекне тәэмин итү һәм үз барлыгын ныгыту өчен ясаган адымнарны хуплау зарур. Белдерүгә күрә, Төркия Израильнең Сүрия көньягындагы соңгы бәрелешләр кысаларында башкарган хәрби катышуны гаепләде һәм һөҗүмнәрне ашыгыч рәвештә туктатырга чакырды. Израиль сишәмбе көнне Газаның камау астындагы төбәкләрендә 50дән артык фәлестинлене үтерде. Һөҗүмнәр Рефах, Газа шәһәре, Җибалия һәм Хан Юнуска ясалды. Ярданның көнбатыш үзәнлегендә исә Израиль көчләре төн буе оештырган басып алуларда араларында балалар һәм элекке тоткыннар да булган ким дигәндә 35 фәлестинлене урлады. Берләшкән Милләтләр Оешмасы камау астындагы Газа һәм яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлеге өчен билгеләнгән махсус хисап төзүче бар дөньяга чакыру ясап, блокада астындагы төбәктә күзәтелүче геноцидны туктату өчен төгәл адымнар ясау зарурлыгын әйтте. Франциск Албанес Колумбиядә Газадагы Израиль геноцидын кузгату һәм моңа каршы нәрсәләр башкарып булачагын бәхәсләшү өчен җыелган 30 илнең делегатларына мөрәҗәгать итте. Албанес Израиль икътисадының геноцидка әйләнгән явын дәвам иттерә алачак хәлгә китерелүен ассызыклады. АКШта бер федераль мәхкәмә Трамп җитәкчелегенең илдә яшәүче 10 меңнәрчә афганның вакытлыча яклау статусын бетерү карарын вакытлыча туктатып торды. 4нче апелляция мәхкәмәсе 15 июльдә гамәлгә керүе планлаштырылган вакытлыча яклау статусын бетерү карарына каршы дүшәмбе көнне ашыгыч туктату карарын кабул итте. Америка Кушма Штатлары Бразилиянең сәүдә эшләренә караган тикшерү башлатып, ике ил арасындагы киеренкелекне үстерде һәм Көньяк Американың иң зур икътисадына карата ихтималлы чикләүләрнең нигезен әзерләде. АКШ сәүдә вәкилчелеге офисы тарафыннан җиткерелгән тикшерүдә Бразилиянең сәүдә сәясәтләренең аңлап булмаган сепаратист һәм АКШ сәүдәсенә авырлык китерүче яисә чикләүче булып булмавы бәяләнәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Балаларның хезмәте дип әйтелгән чакта, кырларда, эшханәләрдә яки шахталарда эшләүче балалар күз алдына килергә мөмкин. Менә әгәр бала хезмәте сезгә тагын да якын бер урында, сезнең бармак очыгызда, телефоныгызда башкарылса. Моннан ары игътибарыбызны җәлеп иткән эксплуатациянең яңа бер рәвеше бар. Ул да булса сонны бала хезмәте. Бу балаларның фильмга төшерелеп, онлайнда уртаклашылып, кайвакыт сакланусыз рәвештә акча эшләү коралына әйләндерелүе. ТРТ Глобаль подкаст тезмәсенең бүгенге бүлеге ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Бүгенге чыгарылышта 2025 елның 11 июнь көнне дөнья күргән карау өчен туганнар, балаларның сонны хезмәтенең артуы исемле язманы тәкъдим итәбез. 3,5 яшендә булганда ук Риан Кажи глобаль YouTube йолдызы булды. Ryan, What? Ryan, I have a surprise for you. What? Look over here. Ryan's World исемле уенчыкларны күзәтү каналы бер видеода 100дән күбрәк уенчык машинаны һәм очкычны күрсәткәннән соң йогышлы вирусты булды. Бу видео хәзер 1 миллиардтан күбрәк каралды. 6 яшына җиткәндә Рyan дөньяның иң яшь миллионерларыннан берсе иде. Япон һәм Вьетнам ата-аналары Брэндон
тулысынча идара ету үшін эшләрен калдырды. 2025 елның июнь айында Rians World'ның 39 миллионнан күбрәк абунәчесе, bir онлайн кибеті, фильмы, ойынчык сериялар һәм мобиль ойыны була. Бик күп кеше Rianның йогынты соча балалар тенденциясын башлатуын әйтә. Фақат нормаль, гади bir балачак, миллионлаган тамашачы, бред килешүләре һәм даими видео язма төшерү белән бергә яши аламысың. Bir подкаст әңгәмәсе вакытында Rianның әнисе уллар өчен тигезлекне, балансны саклап калырга тырышуларын аңлата. The big thing is, we want Ryan to have the most normal childhood possible. So when he's a grown up, Rianның балачагын искә төшергәндә, иптәшләре һәм гаиләсе белән вакыт уздыруын, тимер аякта шугын һәм йөзүен әйтүен терәүләрен искәртеп узалар. Rianның дан шөһрәте һәм байлыгы арткан саен, җәмәгатьчелекнең контроле, тикшерүе дә артты. Онлайн тәнкыйтьчеләр булай дип сорау куя. Bir бала шушы тормышка чыннан да риза була аламы? Узак вакытлы йогынтылары нинди була ала? Белгечләр, йогынты ясаучы балаларның үз-үзенә ышанычларының читтәге хуплауга бәйле хәлгә әйләнүе белән киләчәктә борчылу, депрессия һәм наркотик матдәләр куллану риске куркынычы астында калуын әйтә. Bir видео яхшы нәтиҗә күрсәтмәгән чакта яшьләргә контент әзерләүчеләр моны эчкәләштерелеп үзләрен проблема итеп күрергә мөмкин. Бары тик йогынты ясаучы балалар гына түгел, бик күп гаилә моннан ары гаилә блоклары белән көндәлек тормышларын уртаклаша. Ата-аналар бары тик үзләренә генә түгел, балаларының тормышларына кагылышлы бөтен нечкәлекләрен дә онлайн җиткерә. Гаилә блокчылары бөтен нәрсәне яздырып төшереп бара. Беренче адымнарыннан фортепиано укуларына, тирән шәхси мизгилләренә кадәр. Бөтерелгән YouTube каналы булган 8 Passengers'ның элекке бала йолдызы Шерри Фран Кей The House of My Mother исемле китабында даими күзәтү астындагы тормышын аңлата. Китабында бик күп яктан язылып куелмыйча, язмага төшерелмичә төшкерә дә алмыйсыз хәтта дип әйтә. Әнисе Раби Фран Кей онлайн дан шөһрәт теле иде һәм гаиләсенә кагылышлы бөтен нәрсәне уртаклаша иде. Шерри әнисенең акча китерүче нәрсә бу, шәхси булганнар дип әйтүен хәтерли. Фақат гаиләнең хикәясе караңгы борылыш алды. 2023 елда Раби начар токланган улларыннан берсенең качып күршесеннән ярдәм сорау нәтиҗәсендә балаларны җәберләүдән кулга алынды. Раби җәза буларак балаларын ашатмауда гаепләнде һәм беренче көннән соң авыр дәрәҗәдә балаларны җәберләүдә 6 тапкыр гаепләнде. Һәрберсе 1 белән 15 ел арасында 4 төрмә җәзасына хөкем ителде. 8 Passengers бетерелгән чакта 2 миллион 800 мең абунәчесе бар иде. Шерри әнисе хөкемгә тартылганнан соң мәхкәмәдә ясаган ачыклавында гаилә блокчылыгына каршы кискен кисәтү ясады. In any other context, it is understood that children cannot give consent. Шерри балаларның чын ризалык күрсәтә алмаячагын һәм видеога төшерүнең үзенә ясаучы йогынтыны аңламавын әйтте. Моны аклый алырлык бернинди акча микъдарының булмавын, башка бер эштә моның канунсыз булачагын белдерде. Биредә сорау туа, гаилә блокчылыгы яңа бер бала хезмәте рәвешенә әйләнәме? Онлайн мөхиттәге балалар күп карауны, акчаны һәм игътибарны китерә, ләкин гадәттә сайлап алу мөмкинлекләре булмый. Хукук системасы бу мәсьәләдә җитәрле тәртипкә салуда кыенлыклар күрә.
Amerika Koşma Ştatlarında 1938 yılғы Гадел эшләү стандартлары кануны Instagram һәм YouTube'дан бик күптән язылды. Бу канун гаилә эшләрендә эшләүче балаларны зур күләмдә азат итә һәм яшь йогынты ясаучыларны саклау астына алмый. Калифорниянең Гоган кануны бала эштәге актерларны саклый һәм ата-аналарның бала кеременең бер өлешенең траст хисабына салуны таләп итә. Ләкин бу контрактсыз балаларга карамый. Рианның әтисе Гоган хисабына акча түләүләрен һәм канун зарур кылганнардан тагын да күбрәген ясауларын әйтә. For Ryan's Mystery Play Day, we put 100% of the Ryan's talent fee. Рианның проектларыннан берсендә минималь 15% урынны 100% сәләт акчасын түләүләрен һәм ширкәттән аңа пай бирүләрен белдерә. Хәзер инде Америка Кушма Штатларында кайбер штатлар чаралар күрә башлады. 2025 елда Калифорния социаль медиа контентларын әзерләүчеләрне дә үз эшенә алачак итеп саклау чараларын киңәйтте һәм керемнәре өчен Гоган Траст хисапларын мәҗбүри кылды. Иллинойс һәм Миннесота балалар үсеп җиткәч контентларны бетерү хукукы белән бергә компенсация һәм саклык хисапларын таләп итүче канун өлгеләрен тәкъдим итте. Утак балаларның онлайн эшләрен идарә итүчеләрнең җаваплыкларын ачыктан-ачык билгеләүче яңа кануннар кабул итте. Америка Кушма Штатларыннан тыш Франция 2020 елда акча эшләнгән видео контентларында бала хезмәтен тәртипкә салучы милли канун кабул әйтеп баручы булды. Бу канун балаларның киләчәктә контентларны бетерүне таләп итүен рөхсәт итә. Бельгия 2023 елда сонны маркетинг һәм йогынты ясаучы бала контентларын тәртипкә салу өчен канун әлгесен әзерләде. Фақат бик күп укытучы галим кануннарның контентларны ясау тизлегеннән бик артта калуы мәсьәләсендә кисәтә. Социаль медиа тенденцияләре тиз үзгәрә. Бәлки дә моннан ары иген басулардан һәм эшханәләрдән күбрәк миллионлаган баланың сакланмаган килеш калган бүлмәләренә һәм экраннарга карауның вакыты җитте. Балаларның сонны хукуклары да әһәмиятле. Бүгенге язмабызның ахырына якынлаштык. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бүгенге подкаст чыгарылышы ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Ногайча нәсихәтләр. Ayağılı tınlavçılarımız buyma hem Hazreti Peygamber'den aleyhisselam bazı mucizelerini aytuğga devam etemiz. Peygamber aleyhisselam'dın mınga bargan mucizesi var. Kuday nasip berse bizge bek abraylı bolganlardı, vakit açsak bolgan. Evvelki yumalarda bereket baresinde körsetülgen mucizelerden bir kesegini aytkan edik. Endi başkalarda hem aytsak bolgan.
Ebu Davud degen alim, em Ahmet İbni Hanbel tağı İmam Beyhaki degen hadis aytuşusu, Tuğra, Abraylı alimler, Dükeynül Ahmes Müzeyyenden, em altı kardeşiman Peygamber Aleyhisselam'ın sohbetimen şereplengen sahabe Numan İbni Mukarin'den, em Cerir degen alim, nav mucizedi aytkanlar. Su hadisti haber bergen, başka rivayetler en bolgan. İbnül Hattab Omar'dan, Allah razı olsun olardan, alıp bizge yetkergenler. Resul-i Ekrem aleyhisselam Hazreti Omar'a nav kepte buyurgan. Ahmesi kabilesinden kelgen 400 atlıga yol uşun azık azirle. Hazreti Ömer tağı Peygamber'ga aleyhisselam de baytkan. Ya Resulallah, kolda kalgan anca birkaç kile bolgan. Oturgan tüye balasınday azanakay vurma kalgan. Peygamber aleyhisselam sen aketber de buyurgan. Hazreti Omar tağı sosu yarım yük hurmadan savlay 400 süvaridin azığını dağıtkan. Hatta sosu az hurma kötörüsüne yetken son em eş noksan bolmay eski halinde kalgan. Mine sosu mucize 400 adem barabar em Hazreti Omar'a baylanışlı bir kepen bizlerge ozup kelgen. Nav hadisin altında basta Hazreti Omar tağı 400 kişi bolgan. Sosunlardan suskanı aytılgan nav mucizege manevi turalığı bolgan. Olar beri su hadisti er birevi ayrı ayrı bizge aytkan dayı bolgan. Burunguda aytılgan dahi sahabeler nav mucizedi. Eğer özü közlörümen körmögen bolsaydılar, nav aytılgan yanlış dep hemen karşı şigar ediler. Ene sosu mucize, yalgız bir iki ademden rivayet bolsa tağı, artında yüzdögön sahabe bolgan sebep, manevi tevatür derecesinde bolgan. Ötürük aytkanları körülmögön bir yamagattığın, yani sahabe zatlardan bergen kabarları bolgan. Endi başka bir misal hem nav mucize bolgan. Basta Buhari, Müslim degen Abraylı alimler ol bereket mucizesin yazıp bizge bildirgenler. Hazreti Cabir'den radıyallahu anh atası Keşingen'de artında bir neşe borçlar taslap ketken. Borçlangan ademler Yahudi halkından eken. Cabir radıyallahu anh atasından kalgan beri mallardı berse gene borçka yetmeyek eken. Hem aliyaklı Yahudiler yıl töleyek degende eş razı kelmegenler. Borçlu tamam etip bir demede ber degenler. Boruç kömölü bolganga
her sene sosu bağdan ösüp çıkan meyveler kaç sene berilse hem boruş tersimeye geken. Sosu al paygambarga aleyhisselam kabar berilip aytılganda Resul Ekrem aleyhisselam bağdan çıkan meyvelardı cıyıp harman etiniz dep olarga buyurgan. Harman içinde kezinip bereketke dua etken. Sonu Cabir su harmandan radıyallahu an atasının boruşunun kötöresünün tölegen. Borçlarını bergen son bir senelik mahsul kadar meyveler artıp kalgan. Hatta bir rivayette hem borçlarına bergen kadar sosu maksuldan kalgan. Navalden borç iyesi Yahudiler hayret edip beri şaşanlap kalgan. Mine aşık Abraylı bilingen nav mucize yalgız Cabir dey sahabedin Allah razı olsun ondan rivayeti bolmagan hakikatta manevi tevatür hükmünde mucizedi körgön köp ademlerden atına Cabir radıyallahu an mucizedi aytkan. Ol mucizedin artında onu körgön kim bolsa beri şahidi bolgan. Nav barede aytılgan, kalgan bazı mucizelerde aldı yumada Allah aytuğunu bizlerge inşallah nasip kılar. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Мақтарам таңышар, Түркия Авазы радиосыдан татар түріндегі тауышылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.